Кешкі 9-ші арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер болашақ темалар турында. Хезмәт төбе хәзинә. Булганда торган бик мәгънәле, бик истә кала торган көн. Яз һәм хезмәт бәйрәм алдыннан Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен кемнәргә тапшырдылар? Айгөл Бәдретдинова репортажында. 2021 елда Татарстанда кайда нинди юллар төзеләчәк һәм күпме акча тотыла? Республика Татарстан реализует национальный проект «Безопасные и качественные дороги». Юллардагы зур эшләрне Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. 5-нче каттан тәрәзәдән егылып төшеп, 3 яшьлек сабый вафат була. Это было поздно вечером. Это же поздно, говорят, был. Мы дома были. Мондый фаҗигаләр киләчәктә кабатланмасын өчен әти-әниләргә нинди киңәшләр Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Тиздән Казанда ләм кырлары кирәк булмаячак. Ис бик каты булганда сизәбез инде. Бу нәрсә хисабына шулай эшләнелә. Алдынгы технологиялар Руслан Хыдинов репортажында. Якынлашып килүче яз һәм хезмәт бәйрәме уңайыннан бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия һәм республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Казан Кремленның туп сараена 54 кеше чакырылу иде: ветераннар, табиблар, артистлар, тракторчылар. Алар туры мәгънәдә кеше гомерләрен саклый, ил икътисадының ныклы нигезен булдыра, патриотик тәрбия бирә, үз эшләрен намус белән башкаралар. Кемнәр дәрәҗәле исемгә лаек? Казан Кремленнән Айгөл Бәдретдинова җиткерер. Бүген Кремльдә 54 кеше, 38-е ир-ат, 16-сы хатын-кыз, алар Россия һәм Татарстанның иң дәрәҗәле бүләкләренә лаек булучылар тәбрикләү тантанасы Бөек Ватан сугышы ветераннарын хөрмәтләүдән башланды. В связи с приближающимся Днем Победы мы выражаем слова благодарности всех тем, кто внес свой вклад в великую победу. Аплодисментами поприветствуем. Малов Александр Михайлович. Берлинга һөҗүмдә катнашкан Рейхстаг колының тиреш шаһит Александр Малов беренчеләрдән булып президентның кулын кысты. Тассырның 100 еллыгы медален бүген 2 ветеранга тапшырдылар. Йөзне ваклаган Миңнеханов Низамов әле дә сафта. Балаларга патриотик дәресләр бирә. Алар хәрби бәрелешләрне бүгенгедәй хәтерли. Наш полк, например. Безнең полк 24 апрельдән Берлинда көрәшә башлый, чөнки башта көнбатыштагы союздашларның гаскәрләрен дошманнардан якладык. 9 май буенча Сездә котлап, бөтенегезгә исәнлек теләп. Җиңү бәйрәм алдыннан яз һәм хезмәт көне, аннан далда 28 апрель ашыгыч ярдәм хезмәтендә эшләүчеләр көнен билгеләп үтәчәкбез. Ковид белән көрәштә көн-төн эшләүче табибларга Рөстәм Миңнеханов Россия президентының мактаулы грамоталарын тапшырды. Мин бик шат, минем өчен бик зур дәрәҗә. Мин бик шат. Сүзгә кыска эшкә оста табиблар, төзүчеләр, социаль хезмәткәрләр киләчәк буынны тәрбияләүчеләр, кеше гомерен коткару өчен медале белән бүген КАМАЗ җәмгыяте хезмәткәре Андрей Пивневны бүләкләделәр. Ул эшкә барганда Мәскәү метросында рельсларга егылган хатын-кызны коткара. Үзенең балтыр сөяген сындырып операция кичерсә дә, моны зур геройлык дип санамый. Я уверяю вас, что на моем месте, если были бы... Шандырып әйтә алам, минем урында һәрберсе шулай итәр иде. Шулай да мин бик рәхмәтлемен мине шулай зырлауларына. Кайда гына хезмәт исәгез дә сез йөкләнгән эшкә намуслы һәм иҗади карашыгыз белән аерылып торасыз. Тәбрикләнүчеләр арасында бүген сәнгать әһелләре күп дуслык ордены белән Камал театрының танылган артисткасы Наиля Гәрәева бүләкләнде. Җырчы Резидә Шәрәфиева фидакарь хезмәте өчен медален алды. Җырчы Бәширә Насырова Татарстанның халык артисты исеменә лаек булды. Бүген минем өчен бик дулкынлана торган, бик мәгънәле, бик истә кала торган көн. Театрга, аның миңа безгә карата мөнәсәбәте шундый җылы. Бүген инде мин барсына да бик зур рәхмәтлемен. Бик зур үтәргәч, бик зур стимул дип әйтәсем килә. Алдагы киләчәк иҗат юлында яңа проектлар өстендә эшләргә. Иртәгедән алар кабат эшкә чыга. Зур планнар булганда һәм хезмәтеңне шулай югары бәяләгәндә тагын да илһамланыбрак эшлисең ди бүләкләнүчеләр. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Тагын бер көннән танылган якташыбыз, легендар очучы Михаил Девитаев турында фильм прокатка чыга. Аны режиссер Тимур Бикмәмбәтов төшергән. Девитаевның улы Александр консультант буларак катнаша. Алар бүген Казан кинотеатрларының берсендә кызыл келәмнән узды. Башкалага Михаил Девитаев булып уйнаучы Павел Прилучный да килгән иде. Тантанада президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров һәм Казан мэры Илсур Метшин катнашты. Бу минутларда исә фильмны махсус чакырылган кунакларга тәкъдим итәләр. Ул яшь буында ватанпәрвәрлек хисләрен уятыр дип өметләнәләр. Картинада заманча алымнар, эффектлар да уңышлы кулланылган.
В принципе, мы его, можно сказать, снимали в Казани. Фильмны Казанда төшердек дип әйтсәң дә була. Чынлыкта ул Санкт-Петербургта төшерелде. Әмма мин Казанда идем. Пандемия вакыты иде. Было условие, которое поставил сам Тимур. Режиссер барысы да тормыштагыча булсын, чынбарлыкка туры килсен диде. Мин шуның өчен җаваплы идем. Бүген Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында М7 трассасының Йорчаллы һәм Түбән Кама шәһәрләре яныннан узучы өлешен төзү буенча киңәшмә уздырды. Анда Россия транспорт министрлыгы вәкилләре, федераль юл агентлыгы җитәкчелеге катнашты. Бу участокның узынлыгы 89 чакрым, төзелеш 3 өлештән торачак. Әлеге трасса йөк машиналарының бер өлешенә Йорчаллы белән Түбән Кама шәһәрләрен урап үтү мөмкинлеген бирә. Киңәшмәдә яңа юлның техник үзенчәлекләре, төзелеш графигы һәм ясалма корылмалар төзү турында да фикер алыштылар. Яңа М12 трассасының Казан һәм Екатеринбург арасындагы өлеше Чаллы белән Түбән Кама шәһәрләрен урап узачак. Исегезгә төшерәбез, Мәскәү-Казан арасында төзеләчәк тиз йөрүшле автомагистральне Екатеринбургка кадәр озайту турында Владимир Путин үз юлламасында әйткән иде. Бүген хөкүмәт йортында республикада юллар төзелеше турында сөйләделәр. Илкүләм проект буенча нинди эшләр башкарылачак, күпме акча сарыф ителәчәк? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Хәзерге вакытта без Казанның Гладилов урамында күргәнебезчә, менә монда инде асфальт салырга әзерләнәләр. Юл катламына менә шулай сумала җәеп чыкканнар, әйбәт ябышсын өчен. Инде бу якта техникалар тулысынча әзер һәм күргәнебезчә инде менә асфальт тиягән КамАЗ да килеп җиткән. Быел Татарстанда юл эшләренә 37 миллиард сум акча каралган. 50 километрдан артык яңа юл салыначак. Тагын 700 чакрымнан артык юл ремонтланырга тиеш. Шулай ук 6 яңа күпер төзелә. Моннан тыш президент программасы буенча 1000дән артык ишегалды юллары тәртипкә китереләчәк. Республика Татарстан реализует. Татарстанда Россия дәрәҗәсендәге имин һәм сыйфатлы юллар проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Хәзер без инде норматив күрсәткечләргә якынлашабыз. Илкүләм проект башланганнан бирле республикада 700 километрдан артык юл ремонтланган. Юл төзүчеләр алдында зур эшләр тора. Татарстан аша үтүче М7 трассасының Чаллыдан Башкортстанга кадәр өлеше киңәйтелергә тиеш. Там сейчас дорога М7 является третьей технической категорией. Башкортстан шигенә кадәр 4 полосалы юл булачак. Шулай ук Чаллы һәм Түбән Кама шәһәрләрен уратып узучы юлда төзеләчәк. М12 трассасының түләүле өлешенә килгәндә, әлегә аны Мәскәүдән Шәле-Баулы трассасына кадәрге участок дип атыйлар. Идел аша яңа күпер дә кирәк була. Әлегә аның урыны билгеле түгел. Белгечләр 15 төрле вариантны карый. Из 15 вариантов мы должны выйти. Алар арасыннан иң кулай вариантлар өйрәнелә. Беренчесе 2 километр озынлыктагы асылмалы күпер, икенчесе Котлово-Костенево аша 1,5 километрлы балкалы күпер. М12 трассасы һәм Идел аша күпер 2024 елга төзелеп бетәргә тиеш. Бу магистраль Европа белән Көнбатыш Кытай арасындагы континенталь юлның бер өлеше. Ул Казаннан Мәскәүгә 6 сәгать ярым эчендә барып җитү мөмкинлеген бирәчәк. Ил буенча 2 триллион сумнан артык акчаны яңа калдырырга ярдәм итәргә тиеш. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда юл аркасында чираттагы janjal кубарга мөмкин. Кама тамагының Антоновка авылында яшәүчеләр юлсызлыктан зарлана, ә җирле хакимият моны көйсезлек дип атый. Тулырак Реальное время интернет газетасында укый аласыз. Бүген республика прокуратурасы ата-аналарга мөрәҗәгать итте. Балаларны өйдә караучысыз калдырмагыз, аларның иминлеген тулысынча тәэмин итегез дип. Шунда ки узган атнада Казанда 3 яшьлек бала 5нче каттагы фатир тәрәзәсеннән егылып төшеп үлә. Ул тәрәзәгә куелган москит шилтәргә таянган дип фаразлыйлар. Бу хәл буенча җинаять эше ачылган, тикшерү бара. Мондый фаҗигаләрдән ничек сакланырга соң тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Фаҗига булган йорт менә шушы ул Павлюхин урамында урнашкан. 5нче каттагы фатир тәрәзәсеннән егылып төшеп 3 яшьлек малай вафат була. Бик үкенечле хәл әлбәттә. Аның буенча прокуратура тикшерү эше башлаган. По предварительным данным на сегодняшний день. Бүгенгә булган мәгълүмат буенча бала караучысыз калган. Ул тәрәзә төбенә менгән, аны ачкан, москитлы шелтәргә таянган. Сетка баланы тотып тора алмый, ул егылып төшә. Тикшерү комитеты саксызлык аркасында үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше ачты. Фаҗига булган йортта яшәүчеләр әйтүенчә, баланы әти-әнисе әбисенә калдырган була. Әбисе үз чиратында 13 яшьлек улына тапшырып куядыр китә. Несчастье, беда, конечно. Аллах сохранил, жалко ребенка. Это со всеми может случиться, не дай бог. Статистика буенча балаларның тәрәзәдән егылып төшүенең иң еш очрый торган сәбәбе тәрәзәләрнең җиңел ачылуы һәм москит шилтәрләре. 4 кызлы Насыйбуллиннар гаиләсе мондый бәләдән балаларын алдан ук кайгыртып куйган. Яшибез 19 этажда, шуңа күрә бу квартирага күчкәндә үк безнең тәрәзәләргә куйдык бикләвиш. Алла бит сакланганны саклармын дигән. Шуңа күрә балалар өчен әти-әни җавап бирергә тиеш. Менә монда ачкыч белән ачмасаң, тәрәзә только менә булайга әз генә ачыла.
Рәмия апа Кадырова фатир тәрәзәләренә ачкычларны 2 атна элек куйдырган. Хәзер 5 яшьлек оныгы өчен күңеле тыныч. Без үзебезне защищать иттек. Biz менә шулай ачкыч менә тоже бу бер якка да арылмый. Беренче дә ача алмый да уларны. Мондый җайланмалар балаларга тәрәзәне ачарга ирек бирми. Хәзер сезон башлангач аларны куюны сораучылар аеруча арта ди эшмәкәрләр. Исходя из последних очень печальных новостей, заказов все больше. Фаҗигале очраклар кызганыч артып тора, шуңа әтиәниләрнең уяулыгы да арта, ешрак заказ бирә башладылар. Бу балаларны биеклектән егылудан саклау өчен иң кулай алым. Узган елның 1 августыннан кертелгән санитар таләпләр буенча мондый җайланмалар йортны кулланышка тапшырганда урнаштырылган булырга тиеш. Элек төзелгән йортлар тәрәзәләрен җиһазлау буенча махсус программа кирәк ди Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил. Нам необходимо сейчас принять комплекс мер. Безгә балык булмаган балалар яшәгән фатирларның тәрәзәләренә чикләүләр урнаштыру буенча бик күп мөрәҗәгатьләр килә. Киләчәктә бу мәсьәлә буенча Дәүләт Советына программа булдыру тәкъдиме белән чыгарга җыенабыз. Павлюхин урамы 120-нче йорттагы бу фаҗига быел беренче очрак. Кызганыч, узган елда моңа охшаш очраклар булды. Июльдә 8-нче каттан егылып 4 яшьлек кыз вафат була. Әлмәттә 3 яшьлек малай 9-нчы каттан егылып төшеп үлә. Иң беренче һәм иң төп сәбәп балаларны караучысыз калдыру дип белгечләр. Ә моның өчен җинаять җаваплылыгы каралган. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Соңгы тәүлектә Татарстанда тагын 34 кешегә ковид диагнозы куелган, 15 хастаханәдә калганнары өйдә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. Ил буенча соңгы тәүлектә 8 меңнән артык кешедә вирус ачыкланган. Республикада коронавируска каршы 234 меңнән артык кеше прививка ясаткан, шуларның 144 меңнән артыгы икенче дозасында ала. Татарстанда чисталык айлыгы дәвамында 1000 ярымнан артык хукук бузу очрагы теркәлгән, 2 миллион сумнан артык штраф та салынган. Әлеге очракларның 90% тиешсез урынга чүп түгү дип белгечләр. Моннан тыш, сулыкларга пычрак су агызучылар, законсыз рәвештә яр буйларына хуҗа булучылар, файдалы казылмалардан кулланучылар да ачыкланган. Бүген мәсәлән экологлар чираттагы рейдка чыкты. Алар республиканың көнчыгыш районнарын вертолеттан күзәтте. Бүген 300 дан артык хукук бузу очрагына юлгалар. Статистикага карасак та, бу зонада безнең 2000 артык әйләнә тирә мөхиткә зыян китерүче объектлар бар. Бу 100 артык сәнәгать предприятияләре инде бу зонада, шуңа күрә көнчыгыш зона безнең аерым игътибарга лаек. Монда инде закон бузучылар да күп очрый. Казанда зур экология проекты тормышка ашырыла, ул башкаланың Атар бистәсендәге ләм кырларын киптереп, анда еллар буе җыелган калдыкларны эшкәртергә мөмкинлек бирәчәк. Хәзер Идел буе районында яңа цех төзелә, монда эшкәртү җайланмалары урнаштырылган. Россиядә мондый алдынгы технологиядән әле бер генә шәһәрнең дә файдаланганы булмый. Эшкәртү калдыкларын нәрсә өчен тотачаклар? Руслан Хөснетдинов белеп тә һәм күреп тә кайтты. Тәрәзәләрне ачып булмый. Кайсы вакытта тәрәзәне ачасың, не успеешь ачырга. Иштулада иге. Гыйлфан Гайнуллин Атар бистәсендә 1994 елдан яши, җәйге шилләдә тәрәзә ача алмыйлар, искрәди. Бу сасы исмендә инде булганы биткәне дә юк. Кич белә торсаң, бу исе 12дә форточканы ачып булмый. Иртә белә торсаң, бу исе генә килә. Бакчада шашлык кыздырсаң, начар ис иткәсеңә диләр. Шакыртабыз таксилар. Шундай иск килми дигән вакытта да инде. Алар киләләр дә сездә шундай каты истиләр. Без аны уже чувствовать итмибез. Без чувствуем, когда инде безнең прямо күзләрне яшь ага инде менә. Тиздән яңа цех һаваны чистартырга ярдәм итәчәк. Калдык су төбенә утырган ләмне махсус ысул белән киптерергә җыеналар. Әле Россиядә мондый технология кулланылмаган, бүген аны журналистларга һәм шәһәр мэрына күрсәттеләр. На самом верхнем этаже. Ләм бу корылмага өстән кертелә, аннары ул җылылык тәэсирендә эшкәртелә башлый. Аннары барабанга төшерелә. Барабан аннан кисәкчекләр чыгара. Хасил булган вак матдәләрне җирне рекультивацияләгәндә һәм төзелештә кулланырга мөмкин. Этот проект, который только что мы с вами посмотрели. Мондый проект бер җирдә дә юк. 110 гектар ләм кырлары ярты гасыр дәвамында җыелган. Хәзер ул төзелеш өчен файдаланылачак. Яңа линия 95%-ка тулысынча әзрән 2018 елда төзи башлыйлар һәм якынча бу эшләр өчен 2 миллиард сум акча китә. 50 елга беренче тапкыр Казанда биологик чистарту корылмалары да яңартыла башлый. Идене чистарту федераль проекты буенча әлеге эшкә 6 миллиард сум акча бүленә. Нәтиҗәдә 2024 елга Иделгә агып төшкән юынтык сулар 3 тапкырга кимергә тиеш. Руслан Хөснетдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Башка темаларга иртәгә Татарстанда көчле җил көтелә. Урыны белән секундына 20 метрга җитәргә мөмкин. Инспекторлар автомобиль йөртүчеләргә юлда игътибарлы булырга, тизлекне арттырмаска киңәш итә. Җәяүләргә урамна тиешле урында гына чыгу, балаларны җитәкләп бару мөһим. Урыны белән юеш кар явуы да ихтимал, төнлә температура -1 градуска төшәчәк, бозлавык булырга мөмкин. Бүген Мәскәүдә Татарстан хөкүмәте һәм Ростех корпорациясе хезмәттәшлеге мәсьәләләре буенча комиссиясының беренче утырышы узды. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Ростех генераль директоры Сергей Чемизов катнаша. Утырышта шулай ук республиканың сәүдә һәм сәнәгать министры Альберт Каримов, КАМАЗның генераль директоры Сергей Кагогин да бар иде. Хезмәттәшлекнең мөһим мәсьәләләре буенча фикер алышалар. Татарстан булдыра, чөнки анда нәтиҗәле команда эшли, ди Валентина Матвиенко. Федерация советы рәисе җитәкчелегендә бүген Санкт-Петербургта илдәге закон чыгаручылар советы утырышы үтте. Анда Татарстаннан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Федераль һәм төбәк парламентарийлары Владимир Путин юлламасын тормышка ашыру буенча фикер алыша. Фәрит Мөхәммәтшин юлламада куелган максатларга ирешү өчен төбәкләрдә нәтиҗәле эш алымнарын булдырырга кирәклегенә басым ясады. Чөнки күпчелек бурычлар ил төбәкләренә кагыла, ди ул. Валентина Матвиенко әйтүенчә, максатларга ирешү урыннардагы командаларның тырышлыгына да бәйле булачак. Выработать вот такой надежный, эффективный механизм, и количество автобусов школьных посчитать, и карет скорой помощи посчитать, и еще раз просчитать долги бюджетные, коммерческие, сроки их погашения. Много, 66 вопросов я для себя выписал. Татарстан уже все посчитал и правильно сделал. Татарстан барысында санаган инде, чөнки булдыклы командалар бар, юклап йөрмиләр, барысы да исәпләнгән. Башка төбәкләрне дә алардан үрнәк алырга чакырам, кул кушырып утырыр вакыт түгел. Татарстанда бердәм Россия праймеризында катнашучыларның халык белән очрашулары дәвам итә. Бу юлы Казан белән Азнакайда аралаштылар. Сүз экология, торак коммуналь хуҗалык, балалар бакчасына чиратлар турында бара. Бу проблемаларны хәл итү өчен кандидатлыкка кандидатлар нәрсә тәкъдим итә соң? Гөлнар Сайфетдинова фикерләрне тыңлады. Казандагы очрашуда 6 кандидат катнаша. Үзләре ниятләре турында сөйләгәннән соң сорауларга күчәләр. Какие национальные проекты решают проблемы строительства детских садов? Мәрхәмәт хатын-кыз депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Татьяна Ларионова өчен гаилә балаларын яклау мәсьәләләре аеруча якын. Бу сорау аңа юллана да. 58 новых дошкольных учреждений. Соңгы 2 елда республикада 58 балалар бакчасы төзелде. Шул программалар ярдәмендә без 36 районда чиратларны бетерә алдык. Зур шәһәрдә проблема бар әле. Бүген чиратта 9733 бала тора, программа дәвам итәчәк. Сораулар төрле, хәтта күршеләреннән зарланышлар да бар. На то, что заливает сверху соседи, бывает на шум, запах из квартир. Люди обращаются постоянно. Кеше бик еш мөрәҗәгать итә, нинди генә хәлләр юк. Без торак кодексына үзгәрешләр буенча закон тәкъдим иттек. Ул тәртип урнаштырырга тиеш. Барлык милекчеләр үзләре өчен җавап тотачак. Һәр төбәктә моның өчен җаваплы органнар булдырылачак. Мы не можем ночью даже открывать свои форточки. Что конкретно будет предприниматься и что-то предпринято ли на сегодняшний день? Экология сорауларына Думаның хәзерге депутаты Фатих Сибгатуллин җавап бирә. Атар бистәсендә ләм кырлары бар. Начарист кайчан бетә, ди Казан халкы. У нас имеется проектно-сметной документации. Газларны чистарту утилләштерү гомумән торак массивы буенча проект смета документлары бар. Экспертиза үткән. Алга таба планга кертеп, киләсе елга эшне башларга да кирәк. Интернетның яшьләргә начар тәэсирен киметү кирәклеге турында да сүз кузгаттылар. 4-5 сәгать шунда утыралар. Аларында нәрсә күрә? Нәрсә алалар? Нәрсә белән килешәләр? Без барсын белеп бетерә алмыйбыз, җитешмәйбез. Шул мәсьәләләрне, шул проблемаларны күрергә һәм шиша белергә тиеш. Азнакайдагы очрашуларда сәламәтлек саклау, экология, үзара салым мәсьәләләренә тукталдылар. Үзара салымны тәкъдим иткән Равил Хөсноллин Татарстан хәзер авыл җирләрен яңартуга җыела торган акчалар күләме буенча беренче урында дип белдерде. Элек бу программада бераз аңлашылмаучанлык бар иде. Җирлеккә кергән авыл яшәүчеләрен төрле мәсьәләләр кызыксындырды. Кемгәдер юл, икенчесенә чишмә, өченчесенә зыяратны төзекләндерү кирәк. Хәзер карар кабул ителде. Һәр авыл моны аерым хәл итә. Нефть тармагы өчен дәүләт ярдәме алуда тәҗрибәм бар. Һәм бу алымны төбәкләрне үстерүдә кулланырга кирәк. Әйтик, узган ел безнең компания 6 миллиард сум булышлык алды. Сайлау алдыннан бердәм Россия үз программасын әзерли. Халыктан алынган тәкъдимнәр аңа нигез булачак. Праймеризда тавыш бирү майның 24-ннән 30-на кадәр барачак. Гөлнар Сайфетдинова, Наталья Мезина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Илдә бәя күпмегә арта. Моны шәк-шәк яки өлеш хәзерләр өчен сатып алынган ризыклар хакына карап билгеләп булыр иде. Бүген Россиянең Үзәк банкы башлыгы Эльвира Набиуллина нәкъ шундый минәт тәкъдим ясады. Ул мәктәп укучылары өчен онлайн дәрес уздырды. Анда илнең 13 төбәгеннән укучылар катнашты, әмма сорауларына 5 төбәктән генә бирделәр. Бу исемлектә Татарстан да бар иде. Әлеге дәрес белән Россиядә финанслар буенча олимпиада башланып китте. Добрый день, дорогие ребята, вижу вас на экране. Укытучы Россиянең баш банкиры Эльвира Набиуллина онлайн дәрес үткәрә. Аның финанслар темасына сабагын бер юлы бөтен ил тыңлады. Әмма сорау бирү хукукы 5 төбәк укучыларында гына. Аларның берсе Казан кызы Мәликә Зәйниева. В канун Нового года я видела видео, в котором вы готовили салат и рассказывали об изменении цен на продукты. Узнала даже, что существует индекс Оливье. А какие еще используют блюда для того, чтобы посмотреть, как меняются цены? Например, в Татарстане есть индекс. Шыннан да икътисадчылар инфляцияны бәяләр ничек артуны аңлату өчен төрле индекслар куллана. Әйтик, Татарстанда өлеш индексы, Оренбургта шәк-шәк индексы бар, дөньяда бикмак, кызыл иннек индекслары. Өлеш белән шәк-шәкнең нидән ясалганын исә икесе дә яхшы беләм. Эльвира Набиуллина да, Мәликә Зәйниева да, татар кызлары. Икесе дә финанс тармагы белән дә юктан гына кызыксынмый. Мәликәнең әнисе юрист, әтисе таможня хезмәткәре. Активно я посещаю эти уроки, наверное, с этого года. Мин бу дәресләрне быел кызыксынып карый башладым. Анда файдалы мәгълүмат бик күп. Тормышымны икътисад белән бәйләмәсәм дә, аларның кирәге чыгачак дип уйлыйм. Финанс белемнәр турында онлайн дәресләр Россиядә шул исәптән әлеге 5-нче лицейда да 2015 елдан бирле уза. Анда укучыларны керемнәрне һәм чыгымнарны дөрес планлаштырырга өйрәтәләр. Банк карталары, кредитлар, инвестицияләр иминиятләштерү турында сөйлиләр. 5-нче лицей Үзәк банк белән даими элемтәдә. Мөгаллимнәр һәм укучылар аның фәнни юнәлештәге эшчәнлегеннән дә читтә калмый. Татарстан онлайн дәресләрдә катнашучы иң актив төбәкләрнең берсе дип танылган. 2011 елдан безнең мәктәптә финансовый грамотность буенча төрле чаралар үткәрелә. Балаларга онлайн дәресләр күрсәтәбез. Яңа безнең китаплар бар финансовый грамотность буенча. Ул бик файдалы эш. Балалар акчаны дөрес тота белергә тиеш. Россия күләм онлайн олимпиаданың девизы да нәкъ менә шундый. Олимпиада запущена. Поздравляем вас, ребята. Аны бүген тантаналы төстә Россиянең 13 төбәгендә ачтылар. Шул исәптән Татарстанда да белем бәйгесе Учи.ру платформасында барачак. Анда 1нче сыйныфтан алып 9нчыга кадәрге укучылар финанс белемнәрен сыный. Умман алганда яшь буынны менә шушы финанс белемле итеп чыгару, тәрбияләү, һәр тиенне исәпли белү, аннан соң эшмәкәрлекнең нигезләрен, аның матурлыгын төшенеп, аны аңлата белү, ул безнең яшь буынга кирәк. Онлайн олимпиадада Татарстанның һәр мәктәбе катнаша ала. Ул 17 майга кадәр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Республикада 30 апрельдә яңа конкурс башлана. Анда мәктәп укучылары, балалар бакчасына йөрүчеләр, гаиләләрдә катнаша алачак. Төп шарт Татарстанга килергә чакырып видео төшерү. Шундый тәүге роликны бүген журналистларга да күрсәттеләр. Кунакка 3 телдә чакырырга була, татарча һәм тагын 2 телдә. Роликлар TikTokка куелачак. Анда тавыш бирү нәтиҗәсендә финалистларын да ачыклыйлар. Җиңүчеләрне жюри сайлый. Иң яхшы видеоролик авторлары Алабуга музейларына һәм бу шәһәрдәге Адымнар мәктәбенә экскурсиягә барачак. Конкурста катнашу өчен роликны экранда күрсәтелгән электрон почтага җибәрергә кирәк. Дети, проживающие в той или иной местности, на своем родном языке. Балалар татар, рус, чуваш, мари, мордва булсынмы, үз телләрендә видео чакыру язып, үзләренә кунакка дәшә ала. Мөһим дәүләт объектларын саклаучылар 75 еллык юбилейын билгеләп үтә. Росгвардиянең Казан батальоны территориясендә бүген тантаналы парад узды. Әлеге хезмәт илнең 70 мөһим предприятиясын саклый. Казан батальоны карамагында 2 объект. Гел уяу булган хәрбиләрне ничек хөрмәтләделәр соң? Алия Хайретдинова шул хакта. 37 дә 30 номерлы хәрби частьнең хезмәткәрләре Росгвардиянең Казан батальоны плацында җыела. Аларның һәрберсе мөһим дәүләт объектлары. Казан дары заводы һәм химия продуктлары фәнни тикшерү институты сагында. Бу часть 1927 елда оешкан. Ул чакта да дары заводын саклаганнар һәм Романов күперен. Бөек Ватан сугышы елларында дәүләт казнасы һәм авиация заводы өчен җаваплы булалар. Кыйммәтле йөк һәм мөһим объект булган завод Казанга эвакуацияләнгән. Нарушением пропускного режима. Дары заводына кагыйдә бузып үтеп керү очраклары булмаган, әмма аның территориясендә берничә кешене тоткарлаганнар. Соңрак аларның адашып керүләре билгеле була.
Юбилей елында Росгвардияның махсус частында ветераннарға айрым игътибар. Фәлах Низамеддинов дары заводы сагына 18 яшеннән баса. 1985 елда авыр булды ди ул. Бу вакытта заводның агач кыймаларын алыштырганнар. Бар территорияны күз уңында тотарга кирәк булган. Иртә белән киләдек сагат 6-да, караңгыда китәдек. Кайсы вакытны төнлә сакларга карадык, нитеге эшләр барсын дип әйтергә. Бүген иң алдыңгы 30 хәрбигә рәхмәт хатлары һәм юбилей медальләре тапшырылды. Безнең коллектив дружный, безнең хатын-кызлар да служит итә бездә. Вот, без бер бергә эшлибез, яшибез, өйрәнәбез, атабыз. Хәрби частьнең номеры берничә тапкыр үзгәрә, ә менә төп бурычы мөһим дәүләт объектларын һәм кыйммәтле йөкләрне саклау үзгәрешсез кала бирә. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар һәм әлбәттә сәламәт булыгыз. Туган җирең Идел буе, һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Назар Нәҗми. Казань-Оргсинтез – социально ориентированное предприятие, где забота о сотрудниках всегда стоит на первом месте. Достойные зарплаты, профилакторий, поликлиника, базы отдыха, бассейн и детский летний лагерь, вахтовые автобусы, столовые, кафе и магазины, программы обучения и улучшения жилищных условий. Здесь создают все условия для комфортного труда и высокого уровня жизни. Казань-Оргсинтез – с заботой о людях. Каждый сам решает, что лучше. Весомый процент на остаток и бонусные мили. Кэшбэк настоящим золотом за все покупки. Бонусы на заправках и в такси. Все карты от Акбарсбанка созданы для лучшей жизни. А вы выбираете свою. Лучшую именно для вас. Живите лучше. Акбарсбанк. Клиника варикоза нет на Достоевского. Скидка 50% на прием с УЗИ. 212-20-40. Эй, гражданина, ты туда не ходи. Ты в Nissan иди. Там скидка 350 тысяч. И резина в подарок. Спешите в автоцентр РРТ. 4 пятерки, 3 единицы. Жить лучше значит достигать своих целей. Акбарсбанк рефинансирует невыгодную ипотеку под 7,77% годовых. Акбарсбанк. Живите лучше. Победа сберегает. У нас детишек много. Конечно, экономим. А еще и в качестве уверены. В магазинах Победа. Сосиски те самые с молоком 400 грамм 69,90. Әтиян егезне, якын кардәшегез ничек сөйсәгез, милләтегезне дә шулай сөегез. Милләтегез өчен хезмәт итүне җаныгызга зур табыш дип санагыз. Халыкка хезмәт итү, дәүләткә дә хезмәт итү булыр. Ризаэддин Фәхретдин. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көндез бераз аязып ала да кичкә тагын болытлый. Республикабызда циклон тәэсире көчле, кайбер районнарда яңгыр явачак. Яшен булу ихтимал. Урыны белән көчле җил көтелә, температура үзгәрми диярлек. Төньяк көнчыгышта да 10 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән чыгып алган кояш һава шарларын әллә ни үзгәртми. Температура шулай ук +10 градус. Алда көннәрдә төшемнәр кими ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта төштән соң ява башлаган яңгыр кичкә туктый, көньяк көнчыгыштан көчле җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән көн кояшлы булачак, кич белән яңгыр яву көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта төнлә вак яңгыр явачак, төштән соң да шулай ук явым-төшемнәр көтелә. Суык һәм болытлы көннәрдә берничә минутка гына чыккан кояш иң җылы һәм иң якты була ди халык әйтемнәрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата, кредитка гаризаны онлайн биреп 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего.
Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Казанда яңгыр явачак, 9 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Көндезге сәгатьләрдә магнит дәвылы булу ихтимал. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.